Менә ул, майның һәм гомумән язның соңгы ял көннәре. Сез арыгып көткән, мин сагынган җәйгә дә 2 адым калып килә. Хәерле кич, дуслар. Эфирда шоу-биз тапшыруның чираттагы язгы яңалыкларга бай чыгарылышы. Бүген сезнең белән мин, Ландыш Нигъмәтҗанова, барлык яңалыклар белән таныштырырмын. Озакка сузмый башлыйк. Татар эстрадасының кабатланмас тавышларының берсе, шоу-биз тапшыруын алып баручы Эльвина күптән түгел генә Мәскәүдә клип төшереп кайтты. Әлеге клип монтаж студиясендә генә, ләкин әзер булгач та шоу-биз сезгә аны тәкъдим итәргә вәгъдә бирде. Иҗатта кайнаганда җырчы кызы белән шөгыльләнергә дә онытмый. Күптән түгел Раяна җыр конкурсында катнашкан. Аның өчен борчылуымны белсәгез, үзем сәхнәгә чыкканда да ул кадәр каушамый идем дип сөйләде Эльвина. Кем белә бит, киләчәктә бәлки Раяна да әнисе язмышын кабатлап җырчы һөнәрен сайлар. Хатын кызының көше, көчсезлектә диләр, көчсез булып була, көчле булса ирләр, янәшәдә тойсак, ышанычлы MTV премиясе лауреаты татар-башкорт эстрадасы җырчысы Лилияна Ирназарова мәш килеп дизайнерлык белән шөгыльләнә. 300 квадрат метрлы йортыбызны җиһазлауны үз өстемә алдым. Ә ирем спонсор, дип елмая Лилияна. Йорт тулысынча классик стилендә икән. Җырчы ярты миллионга махсус җиһазлар кайтарткан. Шуларны урнаштырып йөргән арада Лилияна үзенә яңа машина да сайлап ята. Казан-Уфа арасында еш йөрим. Төнгә дә калына. Ә машинам тәбәнәк, зур фурыларның утлары күзгә бәрә. Шуңа зуррак тимер ат карап йөрим дип ортаклашты җырчы. Дөньялар була ул янда калганнарын азап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп лә ярат. Дөньялар була ул янда калганнарын азап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп лә ярат. Ак-караны уңысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Ак-караны уңысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Татар эстрадасы җырчылары чиратлашып, җылы яклардан урап кайта. Эстафета Гүзәл Уразова белән Илдар Хакимовта. Алар инде 2 атнадан артык Кытайда ял итеп кайтты. Матур тарихи урыннар шактый. Экскурсияләрдә рәхәтләнеп йөрибез дип сөйләде Илдар. Ә Гүзәлнең күптәнге хыялы сакура агачларының чәчәк атуын күрү. Һәм аның хыялы тормышка аша. Гүзәл алар белән фотога төшеп, сыкланып туялмаслык матурлык дип язып Инстаграмга куйган. Ромашкалар сөю чәчәге ул, мәхәббәтне сүзсез аңлата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Ромашкалар өмет чәчәге ул, кояшлы ак бәхет өләшә. Соңгы кадәр көрәшә ромашкалар, өмет чәчәге ул, кояшлы ак бәхет өләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажга кадәр көрәшә. Узган атнада Минимис Татарстан 2017 бәйгесенең финалы узды.
Гүзәллек һәм матурлык конкурсына TMTV каналы да үз өлешен кертте. Кечкенә кызлар үзләрен җыр, бию, гимнастика, белем ягыннан да сынап карады. Матурлык дөньяны коткарыр диләр. Киләчәктә тынычлап яшәргә була. Бәйгедә талантлы һәм гүзәл сабыйлар шактый иде. Аларның һәммәсенә дә уңышлар, барлык хыяллары тормышка ашуын телибез. TMTV премиясе лауреаты Лиана Хисматуллина түземсезлек белән җәйге ялларны көтә. Кыз инде Таиландка билетлар да алып куйган. Таиландка сәяхәт ясау минем күптәнге хыялым. Аның турында бик күп укыдым, ишеттем. Тонпрай водопадын, крокодил елан фермаларын, танылган Джеймс Бонд утравын күрергә хыяллана кыз. Ә без исә Лианага күңелле яллар теләп калабыз. Яңа иҗади җимешләр өчен илһам туплап кайт. Кырган тыныштырмышын, мәхәббәттән сулмас чәчкә үреп, бәхетләргә юрап язмышын, мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү, караса да аккош кайырылып барды башка яр белән. Шушы көннәрдә безнең редакциябез Татар бәбиләре дигән күркәм хэштегка тап булды. Һәм әлеге хэштегта Галия Хәбибрахманованың уникаль проекты яңа туган сабыйларны фотога төшерү күз алдында тотыла. Фотограф буларак минем әлеге өлкәгә ниндидер яңалык кертәсем, башкаларны кабатламый торган эшләр иҗат итәсем килде. Үзем кечкенәдән милли җанлы булганганмы, ни өчен әле кечкенә модельләрне татар стилендәге заманча киемнәрдән төшермәскә әле дип уйладым. Эзләнә торгач, Мәскәүдә яшәүче татар кызы Әдилә Хаҗиевага мөрәҗәгать иттем. Минем татар бәбиләре проекты анда зур кызыксыну уятты һәм ул бер сүзсез ярдәм итәргә теләген белдерде. Аның тукымаларыннан сабыйларга киемнәр тиктердем. Хәзер тагын берничә кеше белән хезмәттәшлек итү буенча сөйләшүләр алып барам, диде Галия. Татар бәбиләре проектында теләгән һәркем катнаша ала. Матур традициябезне саклап, сезгә яңа клип тәкъдим итәм. Татар эстрадасының яшь башкаручысы Марат Яруллин кара күзләрен җырына хисле, шул ук вакытта мәгънәле клип төшергән. Клипны стандарт булмаган темаларны кушып төшерергә теләдем. Һәм теләгемә ирештем. Клипта космоста мәхәббәт тә бар. Ә клипның төп идеясе ни генә булмасын, хыялларга ышанырга кирәк. Мәхәббәт бар башлангычка юл күрсәтеп, көч биреп торачак, дип сөйләде Марат. Әҗетченең клип төшергәндә иң истә калган мизгеле егылулар. Әйе, клипта Маратны берничә тапкыр ишек белән бәрергә тиеш булалар. Әлеге дубльне алар кат-кат төшерергә һәм шунлыктан җырчы 1001 кат егылырга мәҗбүр була. Кием белән идән юып чыккан кебек булдым, дип сөйләде Марат. Ә хәзер аның клибын бергәләп карыйк. Yaratkanım bəğrimi güzelim, senden başka günümü günde dügül, senin için üzle üzegel. Seni yaratıp mini duyalım, göz aldımda her çak izlerim. Senin güleş matur karaşların, unutulmaz kara güzelim. Seni yaratıp mini duyalım, göz aldımda her çak izlerim. Senin güleş matur karaşların, unutulmaz kara güzelim. Tiksin yine benim yüreğimde,
için bari benim için. Sen tuğansın yaktı dünyada. Seni yaratıp beni duyalım. Göz aldımda her şarkı izlerim. Senin güleş maturu karaşların, unutulmaz kara gözlerin. Seni yaratıp beni duyalım. Göz aldımda her şarkı izlerim. Senin güleş maturu karaşların, unutulmaz kara gözlerin. Benim mehabetim güçlü yalkın, Süyük hissi dolu yürekke. İsmini kabat kabat eytem, Ul bitmenim yar su yürekte. Seni yaratıp beni duyalım. Göz aldımda her şarkı izlerim. Senin güleş maturu karaşların, unutulmaz kara gözlerin. Seni yaratıp beni duyalım. Göz aldımda her şarkı izlerim. Senin güleş maturu karaşların, unutulmaz kara gözlerin. Шоу-біз тапшыруының корреспонденті Дамир Зиннатуллин атларда еріп қайтқан. Әйттәшке татар эстрадасының яш башқарушысы Ләйсән Мухиеваны да ерткен. Алар нәрселәр турында сөйләште екен? Хәзер белербез. Сәлам достар, шоу-біз командасы бүгін Sky Horse атлар комплексында. Һәм бүгін бізде қонақта татар эстрадасында тәуге адамнарын ясаучы артист, җырчы кыз Ләйсән Мухиева. Ул инде атлар белән таныша башлады. Әйдәгез әле аның янына барып карыйк, ничек таныша икән ул анда. Әйдәгез. Атлар бик матур. Ул инде аларны ашата да башлаган бугай, уртак тел таба. Ничегрәк икән? Ләйсән, сәлам. Сәлем, Дамир, сәлем. Ничегрәк дуслашып буламы? Дуслашып була, шундый матур атлар. Гомумән атлар белән танышмы? Ой-ой-ой-ой. Юк, мин атлар белән таныш түгел. Бүген беренче мәртәбә дип әйтергә була. Шундый танышу мизгилләр минем өчен бик ничек әйтим? Дулкынландыргыч. Дулкынландыргыч. Шундай әйбәт алар. Дуслар, әкрен генә без инде атларны ашатабыз һәм инде Ләйсән белән дә танышып узыйк диясем килә. Ләйсән, кайсы яклардан килдең? Ничегрәк син эстрадага электең, сөйләп җибәр әле. Нинди яклардан син? Мин үзем Пермь өлкәсеннән булам. Шундый кичкенә генә шәһәр Чернушка дип атала. Әти-әниләрем шунда тора инде. Хәзер мин 6нчы ел Казанда яшим. Үземнең карьерамны төзим. Ләйсән, ой, менә син коробкасы белән алып китә хәзер. Ләйсән белән без якынрак танышырбыз, дуслар. Аралашырбыз һәм инде гомумән синең турында күбрәк белербез. Хәзергә без атларны үзебез әзерләячәкбез. Аларга утырыр өчен урындыкларны куярга кирәк булачак. Әйдәгез үзебезнең атлар белән танышырга киттек. Әйдә. Ләйсән, атлар белән таныштыгыңны аңладым. Башка җәнлекләр белән, хайваннар белән син танышмы? Таныштым инде, минем Шәһәр кызымы син? Гомумән шәһәр кызы булсаң, башка җәнлекләрне белмисең, зоопарктан гына. шәһәр кызыгына булгач, песләр, этләр белән генә шундый таныш булдым инде. Минем песем бар иде. Хәзер атлар да менә бит килеп чыкты. Белмим. Хәзер инде безнең инструктор белән танышып узырбыз. Бу безнең Мария, Sky Horse инструкторы була инде. Атның исеме ничек, как зовут лошадь? Зорька. Зорька. Это лошадь будет для Лейсан, да? Нет, это лошадь для моей помощницы. Вот, а для вас мы выведем двух беленьких, звезда зазноба, самых спокойных. Лейсан, специально хәзер сиңа инструктаж, ничек утырырга? Левую ногу ставим в стремя, одной рукой держимся за седло, одной рукой держимся за гриву. Это чтобы седло не съехало. Ага. Ставьте лево. Шкырмаяме только. Ярар. Так. И запрыгиваем. Менә бит. Ничек
Ощущение? Класс. Пока все хорошо, Аллаха шүкір. Тебя күрмәс. Достар, менә шулай итеп без инде атларда йөрибез, урамда, табигатьтә. Ләсән шуймысыңа ничегрәк каушатамы? Әлбәттә, ошый, мин вообще в шоке дип әйтим инде, шундый атлар белән взаимопонимание дип әйтим инде, шундый әйбәт, яхшы атлар эләкте. Миңа бик ошый. Тәүге тапкыр һәм инде менә шундый уртак тел табу ат белән үзенә бер кызык минемчә. Ләсән инде басып торгач сырыйсым килә. Син инде безнең шәһәрдә Пермь өлкәсендә үстең. Бала чакта кем булырга хыялландың? Хирург. Беләсезме, хирург буларга теләдем. Мин уже мед колледжларга керергә фикеремдә, уйларымда булды. Әлбәттә инде ничек әйтим, тормыш үзгәреп тора. Шуңа күрә җырлый башладым инде шулай, әним дә җырчы булгач, ничектер сәхнәгә гашык булдым инде шулай, музыкаль калиятын бетереп, җырлый башладым, эстрадный джазовый вокалны бетереп, шулай җырчы булып киттем инде. Әнием җырчы дисең. Ул синең гомумән җырчымы яисә иде концертларда кая булса җырлыймы? Концертларда җырлый безнең шәһәрдә инде, анда кичкенә генә җырлап йөргән бар. Шулай да инде Саватыйларда гел җырлый. Ничектер Казанга китүдә уйлап торды инде, кичкенә булганда. Килеп чыкмаган инде. Шуңа күрә мин хәзер аның ничек әйтим, хыялларын син чынга ашырасың. Достар, аңлавыча атлар белән тик торып булмый, алар һәрберсе җан иясе, шуңа күрә без инде Ләйсән белән соңрак утырып рәхәтләнеп аралашырбыз. Хәзергә табигатьтә рәхәтләнеп атларда йөрибез. Шулай итеп кичкенә генә сәяхәтебез ахырына якынлашты. Безгә бик ошады. Бик шәп булды. Рәхмәт бик зур. Менә мондый матур атларга без рәхмәт әйтәбез. Безне тыңладылар, аңладылар һәм без аны кертеп җибәрәбез. Киләсе очрашуларга кадәр пока-пока. Әле ярый тибеп калдырмады. Дуслар, Ләйсән белән танышуны дәвам итәбез. Атлар ошады дип әйтте инде. Хәзер синең белән танышып китик. Әти, әниләрең кемнәр булып эшли, сөйләп җибәр әле. Минем әтием нефтяник, нефть өлкәсендә эшли, әним продавец, шундый кулинария, шундый лавкасы бар. Алар менә синең иҗатка ничегрәк карыйлар? Гадәттә бит инде теге артист булуга каршы киләләр әти-әниләр. Синең очракта. Әтием каршы булды, без аның белән шулай утырдык та сөйләшеп алдык, шундый җитди минемчә сорауга, нәрсә эшләргә, җырчы буларгамы, там хирургка, җырчы буласым килә дип әйттем әтием, мин Казанга күчәм. Шундый аңлаттым, ул миңа каршы булмады, тыңлады да, ярар кызым, бар дип әйтте. Ләсән, гомумән алганда эстрадада булу өчен күп кенә әйберләрдән баш тартырга кирәк, әйме? Син менә нәрсәдән баш тартырга мәҗбүр булдың? Миңа калса инде иң авыры шул гаиләне калдырып китү булды. Әти-әниләрем миндә иң төпче кыз булгач, аларга да авыр булды, миңа да авыр. Шунсы иң кыйны. Син күчеп киттең Казанга беренче көннәр. Ничегрәк ул? Әле бер кемне белмисеңдер? Юк, Казанда шунсы вот кызыгай бер кемдә Казанда юк иде. Апалары, абыйлар бер кемдә монда юк, дуслар
тем более өзім генә шулай ничектер уйлап карадым да, инде Казанга күчәргә уйладым, киттем, все. Үзем мин инде беренче курсны Пермь музыкаль коллективында бетердем. Шуңа күрә монда күчкәндә икенче курска сразу алдылар. Шулай инде музыкаль коллективны бетердем. Алхадиев исемендәге монда. Казанда. Хәзерге мизгелдә кайда укыйсың? Теге елны бетергәч, хәзер инде институт культурага кирдем. Шулай эстрадный джазовый вокалда җырлап йөрим инде. Карале, күп кенә очракта бит инде булгалы шундай очраклар дип әйтәсе килә. Җырчы булу өчен белем кирәкми дип әйтәләр. Син менә үзеңне килетне бетермичә, белемсез генә җырлап китә алырмын дип күз алдыйсыңмы, юкмы? Юктыр. Чөнки минем өчен бөтен белемнәрне институт культурада, коллективда алган иң мөһим шунда белемнәрне бирделәр. Шуңа күрә ансыз мин үземне күрмим. Татар эстрадасында үзенең стиле бар. Мин аның стилендә җырласым килмәй. Хәзерге моментта мин Вил Усманов белән Татарстанның атказанган артисты белән йөрим. Акчасы булмаса инде уйлап карармын. Татар эстрадасына, татар шоу бизнесына инде кирип киттең. 2 ел тирәсе бардыр синең җырлап йөрүеңә. Ничегрәк килеп эләктең? Син менә моны искә төшерә аласыңмы? Бер вакыт ничектер апрель айында миңа дустым шалтырата. Ләйсән, бүген кастинг булады, кил, аутхолда әле ул. Айда кил, зур кастинг булады инде. Нәрсә икәнен дә, кая икәнен дә белмәдем. Ярар, кастинг булгач, кастинг без бит җырчылар гел шундый кастингларга җырлый торган, нәйләргә, конкурсларга йөри торган кеше булгач, мин киндем дә киттем инде шунда килдем, анда карасам меңнән артык кеше, халык әлләнде. Мин шаккаттым, нәрсә эшләргә дә белмим. Чыктым да җырладым инде. Шуннан соң 2 ай узгач инде шалтыратып яталар, Ләйсән, без сезне шулай Барс медиага күрүзне телибез дип ничектер шулай килеп чыкты инде. Үзең белгәнемчә, әле татар җыры һәм ТНТ премиясендә лауреат булмадың, ләкин номинантлар арасында сине күрдек. Ләгергә теләк димәк бар инде. Мин теге әле ел башланды гына, ләкин инде җырларга кирәк һәм инде җырлардан тора. Хәзер инде җәй буенда мин хәзер иң мөһиме, иң яхшы җыр чыгарырга һәм аңа клип яздырып, татар җырына ничектер керәсем килә инде, аларга тырышырга кирәк. Шуңа хәзер шундый целем бар. Тырышырбыз, карарбыз, ничек килеп чыгар, Алла бирсә. Татар җыры быел миндә булыр дип уйлыйм. Димәк, син быел җәй буе клип өстендә уйлап, һәм инде җәй көне клип төшерергә уйлыйсың. Нинди җырга әле уйламадың? Юк, җыр уже әзер. Мин аның үзем аранжировка ясадым. Хәзер инде җырны яздырырга кирәк. Һәм инде клип яздырып, добивать итеп, шулай яңа стиль, яңа жанр, әлбәттә мин хәзерге репертуарда һәрбер яңа җыр, яңа стильдә чыга. Татар эстрадасында яшьләр арта диләр, яшьләр күп диләр. Син дә инде шуларның арасында барыбер искә күтәрелер өчен аерылып торырга кирәк. Нәкъ шул стиль турында әйтеп узасым килә. Ниндирәк ул стиль? Син башкалардан аерылып, башкалардан өстенрәк булырга телисең. Ул яшерен түгел. Ниндирәк стиль соң ул? Хәзер инде Бәлки ул джаз белән бәйледер. Юк, джаз белән мин икенче якта эшлим. Ул инде рус һәм инглиш телендә, татар эстрадасында үзенең стиле бар. Мин аның стилендә җырласым килмәй. Үзем стилемне ничектер ясап, ничектер кешеләргә күрсәтергә телим. Шуңа күрә белмим, ничек килеп чыгар икәнен. Ничек әйтәләр әле, вакыт күрсәтер. Башка стильдә, аерылып тора торган стильдә эшлим дисең бит инде, җырлыйсым килә дисең. Ул хәзердән дә сизелергә тиеш. Син бит инде берничә җырны да шулай яздың. Менә җырлау манерасы беләнме, яисә музыкасы беләнме аерылып тора икән ул? Беләсеңме, музыкасы да, җырлауда икенче төрле булырга тиеш, минемчә. Җырлау инде ничектер джазовыйга
китә торган җырларым да бар. Һәм инде музыкада үзем аранжировка ясагач, үземнең ниндидер яңа ничек әйтим, звукларның яңа Тавышларны көйләрне. Америка яңа көйләрен чыгарырга тырышам. Шуңа күрә яңа төрле татар эстрадасында балкыр дип уйлыйм. Кешегә ошар микән күз күрер. Әйдә хәзер менә шул стильдә бераз җырлап күрсәтерсең бәлки? Иртәндә син, кичендә син, уйларымда, җырларымда минем сабыр мәхәббәтем, мәхәббәтем син. Иртәндә син, кичендә син, уйларымда, җырларымда минем сабыр мәхәббәтем, мәхәббәтем син. Миңа монда алкышларга кирәк. Әфәрин. Рәхмәт. Бу җырны инде ишетергә була безнең. Булай, аны уже мин гастрольләрдә җырлап йөрим. Хәзерге моментта мин Вил Усманов белән, Татарстанның атказанган артисты белән йөрим. Бергә гастрольләргә, аңа бик зур рәхмәт. Шундый матур җыр миңа бүләк итте. Димәк, бу җырны ул сиңа язып бирде. Әйе, миңа язып бирде. Мин Ничә сумга сатып алдың син аны? нан сатып алмадым, бүләк булды бит, әйтмит. Бүләккәйме? Әйе, Аранжировкасын бу җырга үзең ясадың. үзем әйе. Демо версиясын ясадым, уже настоящий аранжировщикка алып бирдем. Менә шундый җыр кирәк. Шуңа ошатып, шулай ук ясарга кирәк дип. Димәк инде Ләйсән, син менә бу җырга үзең аранжировка яздың. Гомумән тулы өр-яңа аранжировкалы җыр ясый аласың дисең, әйме? Ясый алам, әлбәттә, бәлки хәзерге моментка миңа барыбер профессиональ ярдәм кирәк. Шуңа күрә мин барыбер аранжировщикка барып, аңан инде барыбер сораулар бирәм, күрсәт моны, буны ничек ясыйлар, шулай дип миңа булышалар. Син инде үзеңне алда көндә бәлки әле татар эстрадасында Ләйсән Мухиева аранжировщица дип тә. Әлбәттә кирәк, шуңа цель куйдым. Аранжировщик Ләйсән Мухиева дип әйткән кешеләр булсын. Алла бирсә булыр да, тырышам. Көннең буе компьютерда утыра алам. Мин яңа компьютер алып, хәзер инде шуның турында гына утырам. Күзләрем кып-кызыл була. Шулай. Яратам, миңа ошый. Инде әле аранжировка сатканың бармы? Юк. Ничә сум эшләргә җыенасың менә бу эшең? Это мы поговорим отдельно, Дамир. Хәзер инде бераз генә шундый шәхси темага да кирип китик диясем килә. Популярлык үсә, шәхси тормыш популярлык үскән саен ничектер авырая бара. Күп кешенең беләсе килә, син кем белән йөрисең икән, Киевдә микән? Менә синең турында беләсе килә. Ләйсән Мухиева ул Киевдәме, яисә егете бар микән? Әлеге минутта мин Киевдә түгел. Теләсәм дә? Теләсәм дә дип ничек әйтим инде. Шундый кеше туры килсә, миңа ошый торган, миңа вот бер караштан уже мин кеше дип әйткән кеше булса, мин әлбәттә чыгар идем Киевгә. Хәзерге минутта, хәзерге мизгелләрдә андый кеше юк та дип әйтә алам. Бар да дип әйтә алам. Бар да дип әйтә алам. Белмим, уйлагыз ничек кирәк, ничек миңа калса инде ничектер минем тормыш турында сезгә әйтә алмыйм. Дөресен? Аңлавымча, синең хәзерге мизгелдә әле яңа мөнәсәбәтләр барлыкка килә. Ниндидер бер егет барлыкка килде ахырсы. Дамир! Ничек әйтим инде? Дамир, мине хәзер кып-кызылландырасың бит? Белмим, ничек әйтим? Кайсы бер очракта артистлар үзләренең тормыш иптәшләрен түгел, йөргән, яраткан, сөйгән ярларын яшерәләр. Чөнки аларның иҗатын яратучылар, фанатлар дип әйтгәндә, алар әзрәк кенә бераз читләшәләр. Бәлки син дә егетләр, фанат егетләрне бераз борчыйсың килмидер? Мин яратам шундый карашларны, миңа таба егетләрдән дә, фанатлардан да миңа ошый. Шуңа калса, шуңа да мин күрсәтәсем килми үземнең тормышымны.
шул прямо күрсәтеп барысына да караң әле, монда минем егетем бар дип, кеше андый кеше түгел мин. Аңлавымча инде Ләйсән Мөхиевның егете бар, һәм аның әйтәсе генә килми. Сдал меня, да. Я менә бармы синең менә шундый әйтим инде 25 яшьтә мин кияүгә чыгам. 27 яшьтә, 28 яшьтә Алла бирсә минем балалар барлыкка килә. Синдә менә шулай яисә бер егет очраса ошаттым һәм инде 21 яшьтә дә кияүгә чыгарга әзермесең? Ничек әйтинде? Аның турыда шулай җитди уйлап торганым юк. Ну, шундай кеше килеп чыкса, әлбәттә 21дә дә чыгар идем. Мин андый запрет дигән сүз юк шул темага. Шуңа күрә минем әнием 18 яшьтә кияүгә чыкты, Аллага шөкер, 3 кызлар үстерде. Шуңа күрә Апаларың кияүдә син. Кияүдә, ике апам, Альбина һәм Лилия апа. Всем привет. Алар инде икенче илләрдә торалар, берсе Германиядә, берсе Азәрбайҗанда, Бакуда. Синең өчен принциплар бармы менә мәсәлән егеткә килгәндә? Шын татар булырга тиешме ул? Минемчә инде татар булырга тиеш. Нинди егетләр сиңа ошамый гомумән? Уйлап карарга кирәк бит. Минем шундый ниндидер принциплар юк. Кеше булса, әйбәт кеше булса, нинди отрасльтан булса да, кайда эшләгән миңа мөһим түгел. Менә матурлыкка син ничек карыйсың? Әйтәләр бит әле маймылдан әзрәк кенә матур булырга тиеш ир кеше дип. Син менә шулай уйлыйсыңмы? Юк, мин андый фикердә түгел. Кеше әлбәттә матур булырга тиеш. Шундай мин дөресен генә әйткәндә, һәрбер кыз инде үз әтиенә ошатып үзенең парын эзләй инде, Шуңа күрә минем әтием минемчә бик тә матур, бик тә чибәр егет. Шуңа күрә шулай әйбәт матур егет эзләп алырга тырышырмын. Матурлыкны аңладык. Менә кесәсенә, акчасына, квартира, машина булуына син ничек карыйсың? Яисә син алар миңа мөһим түгел, иң мөһиме күңелгә якын булсын. Юк, инде хәзер кайда андый кызны таба аласың? Һәрбер кызга мөһим акчасы да, квартирасы да, үз күңелендә нинди кеше икәнен барысы да бергә булырга тиеш. Минемчә дә мин белән аралашырлар дип тә уйлыйм. Шуңа күрә акча булса бик яхшы. Акчасы булмаса инде уйлап карармын. Димәк инде акчасы булса, аннан барысында җайга туры китерәбез инде. Күңелгә дә шуячак. Әлбәттә. 2 ел үзең беләсең, шундый теге шактый вакыт инде артист өчен күп кенә үрләргә ирешергә була. Син ниндирәк үрләргә ирештең икән? Бу сезонда дип әйтимме, гомумән синең өчен 2 еллык сезонда? Беләсеңме, минем җырларым бик күп тә түгел. Әлеге моментта 4 җыр. Шуңа карамастан, миңа барыбер минем иҗатым үземә ошый, әниемә ошый. Шул миңа иң мөһиме. Һәм инде яңа клипта төшерергә булдым җәй башында. Бер клип уже бар. Кайда дигән җырга. Миңа вообще ниндидер ничек әйтим, Популярность күтәрде. Күтәрде, шуңа тырышабыз. Җәй көнне без клип турында аның турында сөйләшкәнек. Менә кайда клипы турында сөйләп алыйк әле. Иң менә кызык моментлары кайчан иде? Иң куркыныч моментлары, бәлки үзеңдә менә хәзер озак ута уйламыйча искә төшерә торган моментлар. Анда бит син Казан урамнарында шундый. Шундый момент булган, белмим инде, куркыныч там. Иң ничек әйтим, серьезный момент это 4-тән 11-гә кадәр съемка булды. Шуңа күрә бик арыдык. Салкын, суык, әлләнди -20 булгандыр. Шуңа күрә каттык без, но барыбер яздырдык. Мотор тәртип чыкты минемчә.
Кайда климында инде без сине күрдек, син шундый образда, шикарный образда дип әйтәсең килә. Бу синең тормыш белән гомумән бәйлеме? Анда бит инде егет артыннан кыз йөри дип әйтикме инде, эзли. Беләсеңме, бу образ миңа ясалган иде. Шуңа күрә миңа бу тормышта бик ничектер туры килми. Gün ardından günler öter Dırılı düzlü resim kebek Dik onun mahdurluğuna İsim gitmişsin ne kötek Hayda sine tabarma Син безнең Татарстанда туып үскән кыз түгел, димәкче идем мин сиңа. Пермь өлкәсендә, урыс шәһәрендә үстең бит инде. Әйтегез әле, синең ни булса да урыслаштырган шундый кушаматың бар идеме? Ничегрәк киртәләр сине кытырталар иде. Беләсеңме, әлдәге дусларым да егетләр генә. Кызлар белән ничектер аралашу миңа авыррак кайы. Шуңа күрә егетләр инде гел мине Мухика, Мухыч, Леся, Ляс дип йөрткән генә вакытларын беләм. Лейсән дигән кеше син генә. Менә татар эстрадасында синең шундый хәзердә дуслар бармы, егетләрме, яисә кызлармы, ничегрәк аралашасың? Шулай егетләр генә, кызлар белән авыр, миңа авыр. Аларга да минең белән авыр. Мин шундый ачык кеше булса да, мин авыр кеше. Мине белергә ничек әйтергә, настоящий Лейсәнне, чын Лейсәнне белергә, аларга ничектер авыр. Шуңа күрә миңа да алар белән авыррак сөйләшергә, алар белән аралашу. Кызлар белән дип әйтәм инде. Ни өчен, нәрсәгә? Син бит хәзер зур кеше, яшь бала чага түгел бит инде. Нәрсә авыр? Зависть! Син көнләшәсеңме? Юк, әлбәттә алардан зависть бара бит инде. Мин матур шибәр кыз, җырлый беләм. Аллага шөкер, бүтән аяклар, куллар бар. Исән, сау квартирам бар, Аллага шөкер. Барысы да минем тормышта бар. Аллага шөкер. Рәхмәт әтәйәниемә. Шуңа күрә кешеләрнең шундый караулары, шундый язулары, Инстаграмга гөл язып торалар. Лейсән, чо губы накачала, нәйләрен ясаткансың, монысын ясаткансың дип гөл карап торалар, шуны язып торалар. Мин аларга карап торам да бер сүз дә язмыйм, аларга ничектер даже внимание обращать итеп тормыйм. Шуңа күрә кызлар белән шулай авыр инде авырай. Менә татар эстрадасында кызлар белән мәсәлән сиңа әйттеләр ди. Килеп әйткәннәр бармы? Начар сүзләр, яисә арттан гына? Юк. Әлеге моментта юк. Артта кем белә, әйткәннәр дә бардыр инде. Миңа күзгә карап әйткән кеше алай булмады. Әлеге моментта мин бик әйбәт аралашам җырчылар белән, барысы белән. Алар да миңа бик син әле молодая, син әле монда беркемдә түгел дип әйткән кеше юк. Аллага шөкер, алар белән дә аралашам. Мин аңлап бетермәм. Зависть дидең бит инде. Зависть кемнәр ягыннан? Ул Кызлардан. Җырчы кызлар. Юк. Кызлар алардан да буладыр инде, белмим алар. Син гомумән башка кызлардан. Монда башка кызлар Инстаграмда язалар шулай дип. Мин аларга, конечно, карап та тормыйм инде. Алайса, мин хәзер сине уйлап торам да, хәзер бу тапшыру чыккач, сине бөтен татар эстрадасы яратмаска мөмкин. Мөмкиндер инде, аларга кала бит ул. Аннан куркмыйсыңмы син менә шулай? Юк, куркмыйм. Юк. Минем дуслар бар, алар горой за меня, да. Булай сине чын Лейсәнне белер өчен
Ничек синең белән дуслашырга? Нинди булырга? Кызларга. Яра, егетләр белән син җиңел аралашасың, аңладым. Кызлар Белән утырамын, мин ачык. Син хәзер мине беләсең инде нинди икәнне. Шулай һәрбер кеше шулай мин белән аралашырга мөмкин. Шуңа күрә мин ачык. Мин сезнең белән дусты, Ләйсән Мухиба. Ләйсән, әкрен генә әңгәмәбез ахырына якынлаша. Инде планнарың турында да беләсем килә. Һәрбер артистның инде планы бар, ял итми, гел шуның турында уйлый. Әлбәттә, һәрбер кешенең ниндидер планнар һәм цель булырга тиеш аның тормышында, миндә бар. Йолдыз җырчы булырга да минем планнарым бар. Ничек килеп чыгар микән, юк микән, әлбәттә инде үземнән дә һәм халыктан да тора. Шуңа күрә күрербез. Гомер узын, ничек булыр. Шуңа күрә киләсе планнарым шундый. Җырчы булырга һәм популяр җырчы булырга. Заллар тутырып, әлбәттә, һәм дә гаиләмне дә уже корырга кирәк инде. Ничә яшьтә? Ничә яшьтә дип инде әйтә алмыйм, ничек килеп чыгар. Чиге бармы? 25. 25-кә кадәр чыгарга телим. Белмим, ничек килеп чыккан чыгар. Барысы да яхшы була, егетең бар дип аңладык. 25 яшькә кадәр кияүгә чыгырсың дип ышанабыз. Инде тамашачыларга безнең бәлки синең әйтер теләкләрең бардыр. Беләсезме, мин шундый кичкенә шәһәрдән дә булсам, минем Аллага шөкер планнарым чынга аша. Һәм инде сезгә дә шуны телим. Сезнең бары теләкләрегез, бары планнарыгыз чынга ашсын. Һәм инде мин сезне яратам, дуслар. Әти-әни, сәлам, барысына да сәлам. Дуслар, шулай итеп инде без Ләйсән Мухиба белән атларда бүген йөрдек. Безгә бик ошады. Һәм инде саубуллашырга да мизгелләр килеп җитте. Рәхмәт ТМТV чакырганыгыз өчен. Миңа бик тә ошады. Һәм пока-пока. Пока-пока. Бүгенгә менә шундый яңалыклар. Күңелле эш атналары теләп, мин Ландыш Нигъмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.